Hayırlı gün, hürmetli milletteşlerimiz. Işraшу urna Kazan degen tapşırığımızı başlayız. Bugün bizde konakta Belarusiya'dan kelgen milletteşlerimiz konakta. Onlarning birisi Belarusiyadagi Şişme Tatar Başkurt Medeni Mirası uyuşması yetekçisi Elvira Levshevich hem onun aktif a'zası Gülsine Abroskina. Hayırlı gün kızlar. Hayırlı gün. İkiniz de Başkurtistan kızları. Nişik barıp çıktınız Belarusiya'ga? Belarusияга ол тормыш юлы дип әйтергә кирәк инде. Чөнки Советлар Союзында без бер илдә яшәдек. Безгә бүтән республикага яшәү урыны үзебезнең илдә яшәгән кебек тоелды инде. Без гаилә корып, анда Беларусиядә яшәй башладык 84 елдан бирле. Гөлсинә 92'de. Şaktı vakit uzgan indi. Şaktı vakit uzgan indi 33 yıldan artık. Siz şunda yaşayıp yatasınız. Hazır anda eleştiniz, nığıdığız indi. Mine Tatarlarga nişkanda yaşağı? Татарларга мин әйтәсе килә, татарларның күбесе Советлар Союзы вакытында алар барсы да югары белемле специалистлар булып килгәннәр. Сугыш Бөек Ватан сугышыннан соң анда калганнар да бар инде, хәрби кешеләр күбесе, Советлар Союзы очрында да хәрби кешеләр күбесе калган, алар барсы югары белемле специалистлар булып та эшләгән кешеләр күп. Без инде менә мин үзем 84 елдан бирле яшәйм Беларусиядә. Татарларга карата гомумән бүтән башка халыкларга карата да анда тормыш уңайлы. İhtiram һәм хөрмәт. Ихтирамлы, хөрмәт, чөнки без эшлибез аппарат уполномоченного по делам религии и национальности, без шунда теркетелгән, без һәрбер милләт анда үзебезнең гореф-гадәтләребезне оештырган чараларда күрсәтәбез. Анда җыелышабыз, менә кварталга бер мәртәбә бүтән милләт халкы җыела. Җитәкчеләр. Анда инде менә безгә нинди костюмнар кирәкме, музыкаль инструментлар кирәкме, шушылар барсы да бүленеп бирелә. Ансамбльгә, әлбит ансамблегез бар. Аңа килеп җиткәнче оешмага ничә ел? Шуннан башлыйк әле. Оешмага безнең уже 25 елдан артык. Ансамбль шушы оешмада элекке җитәкчебез Богданов Иран Схакович. Озак біз менә Гөлсинә белән 2000 елда очраштык та. Ансамбльдәме? Яисә Юк, ансамбльдә түгел. Без бер районнан, менә тормыш шундый юллар безгә күрсәтте. 2000 елда без поездда аның белән очраштык, бер-беребезне таныдып, мин Кушнаренко техникумында секретарь комсомольской организации эшли идем. Ул студенты, без шунда поездга килгәндә уже икебез дә кияүдә балалар белән Минскиге китеп барабыз. Гөлсинә мине таныды. Азактан без аның белән очраштык та инде мин балалар үстеләр. Мин үзем дә Гөлсинә дә без сәнгатьтә катнашучылар идек. Башкортстанда яшәгәндә Гөлсинә бик матур җырлый ул. Мин институтта укыганда тоже бию ансамбленә йөреп оешманы эзли башладык. Менә хәзер Гөлсинә сөйләр инде ничек тапты. Гөлсинә ничек таптың оешманы? Оешманы 2000 елда без Эльвира белән Тобышкачтан поездда Эльвира кайтып киткәнисенең юбилейны. Юбилейнан килгәндә безнең Альбертны очраткан. Алар теге оешманы создавать иткән кешеләр. И Эльвирага биргән телефонны. Эльвира кайтты да Гөлсинә анда оешма бар ди, мин таптым ди, мә телефон син шалтырат ди. Мин инде свободны эшләмәгән чагымы. Ул миңа телефонны бирде, шалтыраттым да, менә сразу ноябрьдән бирле 2000 елның йөри башладым. Шуннан соң бер килдем, ике килдем, шулай сразу ана килеп булмады әле. Телефонны калдырдым, шалтыратучы юк. Чакырмыйлар? Юк, чакырмыйлар, дәшмәйләр, яңа ел булды. Дәшмәйләр, мин тагын бер 5 мәртәбә барганмындыр. Февральдә инде башында килдем. Бәйрәмнәргә инде 23 февральгә концерт әзерләйбез диләр. Шуннан соң мин Эльвира шалтыратты, Эльвира тагын килеп җитмәсәң димен, монда концерт димен, Тукайның юбилейна әзерләнәдек. Бу бит уже 2001 ел башланды. Шулай итеп Эльвира килде дә, без менә
теге танк кебек килдек тә кирдек. Кырдык та, Эй, дүрләтеп җибәрдегез сез ишма. Әйтәләр инде, эй, яшьләр килделәр. Мин дим, нинди яшьләр? Миңа 36 яшь димен. Әле көләсем килә. Шул хәлдән. Шулай итеп, башта 23 февральдән 8 март. Шуннан соң тугай көне анда тормышның теге гөрләп шулай теге фонтан атып торганын күреп исебез китте. Изләгәнебезне таптык. Әйе. Күңелгә нәрсә кирәк, шуның өчен чөнки менә чит илдә яшәгәндә бер үзең генә булсаң, менә катнаш гаиләдә үз телеңдә сөйләшеп булмый бит инде. Шулай инде. Гөлсинә белән танышкач, без анда телефон аша татарча сөйләшәбез, туеп булмый. Менә былай минем койнам әйтә, сколько волка не корми, она все равно он смотрит лес дип. Мин, наверное, шундый кешемендер инде, чөнки үз телемә, үз мәдәниятемә шундый кирәк булган инде ул теге чишмә су вот кирәк бит кешегә. Әйе. Шуның кебек бездә инде тел буенча, мәдәният буенча шундый сусы идек. Менә ничә кеше йөри менә бүген көндә оешмагызга? Күпме татар бар Белоруссиядә? Минск шәһәрендә 2000-гә якын. Гомумән Белоруссиядә 10,000-гә якын. Йөрүчеләрдән бик күп дип әйтмәсәм, безнең оешманың 140 кеше, 140 кешенең. Но алар үзләре генә түгел, балалары белән киләләр, оныклары белән киләләр. Шуның өчен Яшьләр бармы менә арада, шул оешма килүчеләр арасында яшьләр тартыламы? Кызганычка каршы, яшьләр бездә әз. Чөнки телне белмәү, менә мәдәнияттән алар күбрәк телефон белән, уже мәктәптә икенче төрле укыту бит инде аларга, алар әле кирәкми дип уйлыйлар. Тора-бара искә төшә бит ул. Ул тора-бара искә төшә, менә 40 яшькә хәтле килгән, алар уже киләләр, аларга кызык. Кем ата-аналары кемнәр булган, әби-бабалары кемнәр булган, аларга уже шундый Тартылу бар. И алар киләләр, и сагыналар. Бүгенге көнгә менә перестройка башлангач, күп кеше бездә бит элек 12 меңнән артык татарлар. Алар күбесе менә шундый возможность булгач кайтып киттеләр, кем Россиягә да туган якка кайтып киттеләр. Калганнары инде, яңа килгән кешеләр менә элеккеге кебек специалистлар килү дип, андый менә татар теле белгән кеше килү юк. Андый әйбер күренмәй инде соңгы вакытта. Андый әйбер соңгы вакытта күренми. Ансамблегезгә ничә ел хәзер? 2000 елдан бери. Шунда оештырып җибәрде. Әйе. Матур киемнәрегез, матур җырлыйсыз. Менә бер җырның бер генә бүлеген җырлап китегез әле дип әйтсәм. Туган авылым минем, куяныңда синең, гөрләп үтә үзмер ялларым, кырларым куш исле, һәр чак язылары төзеле. Шунда туда тәүге җырларым. Рәхмәт. Ялгышмасам, мин Белоруссиядә, Минскида булган вакытта ансамбльне төшердек без видеога. Сезнең бит гармунчыгыз да башка милләт кешесе. Әйе, ул болгарин. Кызганыч хәл бүгенге көндә ул икенче җирдә эшли инде, но безгә Республиканский центр национальных культур, безнең бит инде баяныбыз бар. Шушы уңайдан файдаланып, бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә Татарстанга. Үзебезнең рәисебезгә Рөстәм Нургалиевич Минихановка безгә бик зур ярдәм бирде. Ул шатёрдан башлап татар читекләре, татар костюмнары безгә ки баян, тальянка булып. Шуның өчен без бик шатбыз, безнең бөтен шартларыбыз бар бүгенге көнгә. Шулай үзебезнең телебезне, үзебезнең җырларыбызны ишеттерергә,
Тагын да ул да көндә тырышыбрак эшләрбез инде без. Койларга йөреп торасызмы ансамбль белән? Үзегездә генә кайнасызмы, яисә башка җиргә дә чыгып керәсезме? Без Белоруссия буйлап бөтен халыкара фестивальләргә чакыралар. Без Ивановода да булдык, шуннан соң Мотыльда да булдык, азактан Глубокский районда булдык, Смиловичи шәһәрләрендә. Бөтен Белоруссия буйлап безнең ансамбльне Дубровнада, Белоруссиядә беләләр безнең татар-башкорт, именно безне чакыралар татар-башкорт дип. Чөнки ул безнең милләт бүтән милләткә караганда ул аерылып тора. И шуның өчен безнең җырлар аларга кызыксыналар. Костюмнар безнең матурлык. Бик матур костюмнар. Бик матур костюмнар, шуның өчен безне чакыралар. Әлбәттә инде үзе безнең җитәкчебез булгач, безнең җырларыбыз буенча, ноталар буенча өйрәнгәч, ул ансамбльнең дәрәҗәсе дә арта. Ансамбль җитәкчесе кем? Әле бүгенге көндә менә әйтәм бит, без эзлибез. Җитәкче яңа. Да, яңа җитәкче эзлибез дә. Шулай иттереп. Пока үзегезнең казаныңызда үзегез кайнап торасыз инде. Әйе. Менә хәзер кайтып кирдегез Минскига, бүген китәсез инде, Алла боерса. Алда нинди эш көтә милли тормышта? Күп эшләр күп, безнең алда көтелә бөтен Белоруссия фестивале, милләт фестивале бездә Гроднода үтә ул 7-8 июньдә. Әле 22 мартта Наврузны үткәрәбез, Алла берсә. Апрельдә инде Тукай көннәре безнең. Майда бик ватан сугышына багышланган чаралар үткәрәбез. Анда чөнки безнең Дубровнада да Фәрит Яруллинның бюсты бар. Бик саклыйлар, кадерләп, хөрмәтләп саклыйлар. Сокланып кайтканда, әйе. Шуннан соң Волковичида Адгам Каримовка менә куелды бит инде кабер ташы. Матурлап, анда Шөмислице урта мәктәбендә балалар тоже аны ничә еллар инде бу элек бит инде ул билгесез солдат булган. Барыбыз шуны да саклап торганнар. Әле бүгенге көндә инде шушы кабер ташын матурлап, ул бит әлбәттә Татарстан ярдәме белән ясалган эш. Былтыр аны бит тантаналы рәвештә ачтык. Асырга эшкәгәч ул Әйе, ачылды. Бик зур рәхмәтлебез инде аларга. Әйе. Кызлар, менә сезнең безнең карап утыручы, тыңлап утыручы милләттәшләребезгә әйтергә теләкләрегез нинди булыр? Иң мөһиме исәнлек, саулык булсын. Дөньялар имин, тыныч булсын. Амин. Һәрберебезгә калганнарын һәрбер кеше үзе эшли ала. Шулай. Татар булуыбыз белән горурланып, үзебезнең хәрәкәттә алга барып, үзебезнең телебезне, культурабызны халыкка җиткереп, белмәгән кешеләргә татар телен өйрәтеп, татарның биюләрен, җырларын өйрәтергә тырышып, шулай бергә булып, бердәм булып, телебезне саклап, динебезне саклап яшик дип әйтәсем килә. Амин, шулай булсын. Бик матур мәчетегез. Мин менә һәрбер җиргән сукмак хәтердә Белоруссиягә, Минскига барганнан соң исән-сау кайтып җитегез. Милләттәшләребезгә сәлам әйтегез. Рәхмәт. Казан белән һәрвакыт элемтәдә булабыз. Без сезне бик яратабыз. Рәхмәт, без сезне яратабыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Белоруссиядан килгән милләттәшләребез Эльвира Алексеевич һәм Гөлсинә Абровскина булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.